Эфирда атна яңалыклары студияда Гөлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп вакыйгалары. Мәгариф, медицина, авыл хуҗалыгы, мәдәният өлкәләренә игътибарны арттырырга Алабуга мэры Рөстәм Нуриев депутатлар каршында әнә шундый бурычлар куйды. Ford Solers өстәмә персонал туплый. Завод күпме эшче куллар һәм нинди һөнәр ияләрен җыя. Малореченск янында урнашкан зур сөт фермасына таба яңа юл сала башладылар. Рөстәм Нуриевны Алабуга мэры итеп сайладылар. Алабуга шәһәр советының сайлаулардан соң беренче сессиясендә шәһәр мэры сайланды. Бу вазифага Алабуга районы башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Нуриев билгеләнде. Аның кандидатурасы өчен тавыш бирү ачык формада үтте. Барлык 18 депутат та аның кандидатурасын бер тавыштан хуплап чыкты. Мин муниципаль хезмәттә 20 ел төрле районнарда эшләдем, әмма Алабугага күчүем Рөстәм Нургалиевич Миннеханов тәкъдиме буенча гади генә түгел, җаваплы да булды. Мин монда студент елларында да, бәйрәм көннәрендә дә булдым. Шәһәр бик күп кырлы, аның зур Болгар тарихы, 200 еллык сәүдәгәрләр тарихы бар. Һәм бүгенге тормыш безнең борынгы бабаларыбыздан калышмый. Муниципаль хезмәткәрләргә дә, барлык депутатларга да, район җитәкчеләренә дә, гади кешеләргә дә шундый авыр чорда фидакарь хезмәт куйганнар өчен зур рәхмәт. Әлбәттә, барысы да шома гына булмый. Нинди дә булса хаталар күрдек. Күрсәтелгән ышаныч өчен зур рәхмәт. Бүген мин шулай ук тыныч һәм конструктив эшләвебез турында гына уйлыйм, диде Нуриев. Яңа мэр үз чыгышында депутатлар алдына беренче чираттагы бурычларны куйды. Мәгарифкә һәм медицинага, шәһәр һәм авыл җирлекләре инфраструктурасына акча салу зарур. Үзенчәлекле коллективлар һәм профессиональ коллективлар булдырып, мәдәният өлкәсенә зур игътибар бирергә кирәк. Авыл хуҗалыгында да бурычлар күп. Исегезгә төшерәбез, Нуриев Алабуга башлыгы вазифасына 1 ел элек элеккеге мэр Геннадий Емельянов Федерация советына киткәннән соң билгеләнде. Бу атнада оештыру сессияләре авыл җирлекләрендә дә узды. Нәтиҗәдә 5 авыл җирлегенең башлыклары алышынды. Бу Танайка, Поспелова, Олыкачка, Дүмдем һәм Костенеева авылларында. Танайка авылын хәзер Галина Праздникова, Олыкачканы Мәхсүм Галявов, Поспелованы Айдар Хамаев, Дүмдемне Рөстәм Хадиуллин, Костенеева авылы җирлеген Сергей Зеленовский җитәкләячәк. Татар Дүмдем авыл җирлеге советы сессиясендә сайланган 7 депутатның барысы бармы? Барса бар, ерле бар. 7-си дә катнаша. Кворум, значит, бар дигән сүз була инде. Эшне башларга дигән тәкъдим кертелде. Кемнәр риза? Авыл җирлеге советының оештыру сессиясе Дүмдем авылында да узды. Биредә яңа авыл җирлеге башлыгын сайладылар. Хәзер Дүмдем авыл җирлеге башлыгы булып Рөстәм Хадиуллин эшләячәк. Аңа 35 яшь, өйләнгән, бүген Дүмдем авылында гомер итә. Урынбасар вазифасына Фужиназар Зинур улы 2-нче сайлау округы депутаты кандидатурасын тәкъдим ителә. Әйтергә кирәк, моңа кадәр бу вазифаны Рафаил Бадрутдинов башкарды. Ул бу эштә 15 еллап эшләде. Минем урынга мондый яшьләр килгәнгә шатланамын. Авылларыбыз алга таба да үссен, яшьләргә эше булып торсын, балалар саны артсын, диде ул. Минем урынга яшьләр кирәк, яшь кадрлар. Без бит инде өлкән яшьтә яшьләрчә уйлый бит бөтенсе. Мин шулай дип авылны чиктемләр дәртләндереп торган. Яшь кешеләр, укыган кешеләр инде алар. Шуңа ышанам ни итәбез, әмма бөтен гомер буе инде бер урында эшләп булмый бит. Бәлки яңа итәргә кирәк. Соңгы 15 елда Дүмдем бик үзгәрдеме? Аллага шөкер, шактый эшләр эшләнде. Аны бәлки минем ниятем булды. 15 ел эчендә иң истә калган нинди эш булды айың авыры? Иң авыр менә клуб иткерү булды безнең. Клубны без местный бюджетны иткердек. Ул вакытта Геннадий Егоровичтан ул булышты. Бик каты башта искесен сүтеп, аның үсес тартып дигәндәй кешедән җибәрүе, документлар ясау инде. Лесофасын алып бит, бөтенесе газ бар, су бар, бөтен өйдә шәһәрдә ким яшәмәбез, Аллага шөкер. Бөтенесе бар. Эштә бар. Теләк кенә кирәк, всё. Бу эшкә мин уже дип күптәннән уже әзерләнгән инде. Үзем авылдан чыккан булган, бу авыл тормышы миңа якын. Шуңа күрә авыл кешеләренә үземнең кешемнән килгәнчә кадәр ярдәм итәргә тырышам. Планнар бар инде, аны бөтенсен дә әйтеп бетереп булмый. Хыялларым күп. Әгәр дә авыл кешеләре белән мөнәсәбәтем яхшы булып эшли алсам, алга китешләр булыр дип уйлыйм инде.
Алабуга пенсионерлары өлкәннәр көненә азык-төлек җыелмалары алачак. 1 октябрьдән 10 октябрьгә кадәр Алабугада өлкәннәр 10 көнлек уза. Декада гадәттәгечә мәгариф учреждениеләрендә бәйрәм концертлары белән башлана. Аларга бюджет өлкәсе пенсионерлары, мәхәлләнең өлкән яшьтәге кешеләре чакырыла. Аларның барысы да котлаулар һәм азык-төлек җыелмалары алачак. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Ягудина сүзләренчә, бүгенге көндә Алабуга районында 19770 пенсионер яши. 6277 кеше эшләгән предприятиеләр юк инде. Алар шәһәр башкарма комитетыннан 250 сумлык азык-төлек җыелмалар алачак. Шундый ук җыелмалар бюджет өлкәсендә хезмәт куйган пенсионерларга да биреләчәк. Азык-төлек җыелмалары шәһәр мәктәпләрендә биреләчәк, диде Лилия Ягудина. Өлкәннәр көненә багышланган тантаналы чара 1 октябрьдә 13 сәгатьтә Мәдәният сараенда узачак. Татарстанда Чулман аша уза торган газ үткәргеч төзеячәкләр. Республика хөкүмәте йортында республика территориясендә газ белән тәэмин өлкәсендә килү эшчәнлеге шартлары турында килешү имзаланды. Аның буенча Чулман аша уза торган газ үткәргеч барлыкка киләчәк. Бу турыда Татарстан президенты матбугат хезмәте хәбәр итә. Шара республика хөкүмәте йортында узды, анда Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашты. Килешүдә газны билгеләү һәм газны куллану челтәрләренең нәтиҗәле эшен һәм үсешен, сәнәгать кулланучыларын табигый газ белән тәэмин итү күләмен арттыру максаты куелган. Килешү буенча газотранспортная компания Чулман аша уза торган югары басымлы газ үткәргечне файдалануга тапшырачак. Ул Алабуга шәһәренең икенче газ билгеләү станциясеннән Түбән Кама сәнәгать үзел объектлары аша узачак. Аның озынлыгы 29 чакрым тәшкил итәчәк. Әмма Малореченский саласы янында урнашкан Мир җәмгыяте сөт комплексына электр энергиясын сузганнар инде. Хәзер фермага таба яңа асфальт юл сала башладылар. Исегезгә төшерәбез, 2200 баш терлеккә исәпләнгән сөт фермасы төзелеше быелның язында башланган иде. Бу Удмурт эшкуарларының инвестицион проекты. Июль айында фермага Галштин токымлы 407 баш нәселле тонна кайтартылган иде инде. Без ферманы төшерергә килгәндә, яңгыр яварга тотынды, әмма аңа карап кына юл төзелеше эшләре туктатылмады. Асфальт салуны сөт комплексын файдалануга тапшырганча төзеп бетерергә кирәк. Керү юлы озынлыгы 1 чакрымга якын. Исегезгә төшерәбез, яңа юл төзелеше мәсьәләсен инвестор бу җәйдә Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббәров белән очрашу вакытында күтәргән иде. Төзелеш эшләре Республика авыл хуҗалыгы министрлыгы программасы буенча алып барыла. Билгеле сәбәпләр аркасында яңгыр вакытында фермага керә алмадык. Әйтергә кирәк, сөт комплексы үзе 500 метр озынлыкта 2 корпустан, шулай ук сыер саву блогыннан тора. Анда хәзер заманча электр җиһазлары урнаштыру бара. Бер вакытта саву залын җылыту буенча төзелеш эшләре дәвам итә. Моның өчен кирәкле төзелеш материаллары әлегә тракторда китерелә. Яңгырда башкача узам димә. Панели для доильного зала, чтобы не мерзли. Сыер савучыларга җылы уңайлы булсын өчен ясыйбыз. Сыерларның да сөтләре күп булсын. Искәртик, фермага быел җәй Галштин токымлы 407 баш нәселле тонна кайтартылган иде. Бу атна ахырына тагын 408 баш кайтарылачак. Декабрь айында аларга шул кадәр үк санда терлек кушылачак. Сөт комплексын октябрь урталарында сафка бастырырга планлаштыралар. Гөлназ Гайнер, Ринат Гениятов, атна яңалыклары. Форт Солерс өстәмә персонал туплый. Шул уңайдан бу атнада халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә вакантлы эш урыннары ярминкәсе узды. Безгә 100ләп хезмәткәр кирәк. Өстәмә персонал туплау Форт Транзит машиналарына сорау арту белән бәйле дип хәбәр итәләр компаниядә. Хезмәткәрләрне җыю сентябрь ахырында, октябрь башында башланачак. Яңа хезмәткәрләрнең төп өлеше эшчеләр. Алар Алабуга заводында барлык этапларда кузовларны эретеп ябыштырудан алып, автомобиль җыюда мәшгуль булачак. Хәзерге вакытта предприятиедә механик җыю эшләре, слесарь һәм эретеп ябыштыручы вакансияләр ачылган. Форт Солер ширкәте өстәмә персонал кабул итү турында игълан итте. Өстәмә эшчеләрне эшкә алу Форт Транзит автомобильләренә сорау арту белән бәйле. Мисал өчен, июль айында Форт Транзит автомобильләрен сату 79%-ка артты. Базар өлеше, ягъни доля рынка 24,8%-ны тәшкил итте. Моннан тыш 5 октябрьдән Форт Солерс шулай ук 5 көнлек тулы эш режимына кайта. Әлеге үзгәрешләр клиентларның ихтыяҗын канәгатьләндерергә ярдәм итәчәк. Ул арада Алабугада тагын бер төр ярминкәләр узуы дәвам итә. Бу авыл хуҗалыгы ярминкәләре. Бүген аның 3нчесе узды. Авыл хуҗалыгы идарәсендә хәбәр итүләренчә, алдагы 2 атнада узган шундый ярминкәдә алабугалылар 2 миллион 800 сумлык продукция сатып алган. Гадәттәгечә авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә көнне Мираж сәүдә үзәге янында һәм Иске базар территориясендә уза. Алар декабрь ахырына кадәр барачак.
Ярминкәләрдә үз продукцияләрен агрофирмалар, крестьян фермер хуҗалыклары, кооперативлар, шәхси эшмәкәрләр һәм алабугаллар тәкъдим итте. Үз товарлары белән эшмәкәрләр Тукай, Менделеевск, Мамадыш районнарыннан, шулай ук күрше Удмуртиядан да килгәннәр иде. Җирле җитештерүчеләр арасында Колос, Яңа Юраш, Яшкыш, Нурлыгаянов, Борханов, Ямалетдинов, Шакирҗанов хуҗалыклары. Алабугаллар үзләренә ит, сөт продукциясе, казылык әйберләре, бал, яшелчә һәм җиләк-җимеш сатып ала алды. Әйтик, бәрәңгенең килограммын 13 сумга, кишер, чөгендерне 15 сумга сатып алырга була иде. Суанның килосы 18 сум, 1 кило помидор бәясе 35 сумнан башлана. 3 литрлы бал 1000 тора. Алабуга якларына без беренче елга түгел инде, бер администрация безне звонить чакыра. Елда. Ну, Алабуга халкын обеспечить керек бәрәңге белән авышчы. Шуңа. Бәрәңгебезне яратып башлыйлармы соң? Яратып башлыйлар. Бик яратып башлыйлар. Халыкка ашый. Елда киләбез, шуның өчен уже машина буш. Бер капчыгы ничәгә төшә? Бер капчыгы 500 сумга төшә, примерно бәрәңге. Ел сайын чабыз, шулай. Нәрсә аласыз гадәттә? Кишер алабыз, суган алабыз, чөгендер алабыз. Бәрәңге күршеләрдән алабыз. Ит алдыгыз, итнең бәясе Ну, шит 320 рублей. Бүгенге менә шулар. Әмин Гөлназ Гайни, матур җылы күзләр теләп сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Прогноз погоды на 27 сентября. В воскресенье в Елабуге будет пасмурно, без осадков. Днем температура воздуха составит плюс 17 градусов. Ночью плюс 4. Ветер юго-западный 1 метр в секунду. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Пенсионный фонд информирует, гражданам, уходящим на пенсию, заявление для ее назначения необходимо предоставить через личный кабинет застрахованного лица на сайте www.pfrf.ru. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11. Финансовый юрист поможет избавиться от долгов и кредитов законно, спишет долги через банкротство. Бесплатная консультация по телефону 8 904 719 90 20.